Хәерле иртә! Татарстан дәүләт телевидениесенең милли тапшырулар хезмәте татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Без турыдан-туры эфирда эшлибез. Студиядә Гөлназ Ибраһимова, безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстан китап нәшриятында көн саен диярлек бер китап басыла. Китап ачтым сәхифәсе яңа китаплар белән таныштыруын дәвам итә. Күренекле татар шагыйре Сибгат Хәким шигырьләре Казан федераль университетында яңгырады. Балаларга Яңа ел тылсымы Камал театры нәни тамашачыларга Малай, бүре һәм Шомбай музыкаль премьерасын тәкъдим итте. Узып баручы елда кыенлыкларга карамастан, Татарстан төп күрсәткечләр буенча үсешне тәэмин итә алды. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов ел җитәкчесе тантанасында белдерде. Анда республиканың Дәүләт Киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Дәүләт Советы Рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Премьер-министр Алексей Песошин катнашты. Республиканың аеруча уңышлы эшләгән оешма җитәкчеләренә дәүләт бүләкләре тапшырылды. Башкалабызның Горький паркы белән Ак Барс Арена стадионын һава күпере тоташтыра ала. Әлеге юл Казансу буендагы Швейцария яшел зонасының матур табигый күренешләре аша узарга тиеш. Яңа проектны Рөстәм Миңнеханов Инвестиция советы утырышында хуплады. Алты проектны тикшерделәр, Татарстан Президенты шулай ук Чаллының 67 нче микрорайонында балалар бакчасын, Югары Ослан районында күзәтү башнясы төзү фикерен хуплады. Яшел Үзәндә күп функцияле зур автокомплекс, зур күләмле йөкләрне саклау һәм эшкәртү өчен бүлү үзәген ачу да күздә тотыла. Сәнәгать паркы аша өстәмә юл булдыру планлаштырыла. Быел күренекле татар шагыйре Сибгат Хәкимнең тууына 110 ел тулды. Шушы көннәрдә Бу кырлар, бу үзәннәрдә минем, үзем генә белгән җырлар бар дип исемләнгән кичә булып узды. Тулырак Фәннүр Хәсәнов видеоязмасында. Бу кырлар, бу үзәннәрдә минем үзем генә белгән җырлар бар, дип исемләнгән кичә Сибгат Хәкимнең тууына 110 ел тулуга багышланды һәм ул яшь буында бик зур кызыксыну уятты. Төрекнең зур шагыйре бар, Назыйм Хикмәт. Ул әйтә, Татар теле, бөек шагыйрьләр теле. Ул телгә тәрҗемә ителү теләсә кайсы ил, халык шагыйре, язучысы өчен зур бәхет, ди. Күрәсез, никадәр олы сүзләр. Һәм инде бөек шагыйребез юл башында торган Кол Галидән башлап шулай бит, нинди генә зур исемнәр санап китә алабыз. Һәм инде егерменче гасырга килгән вакытта, әлбәттә, Муса Җәлил, Фатыйх Кәрим, Хәсән Туфан, Сибгат ага Хәким, Илдар Юзеев кебек гаҗәеп зур талантларны искә алабыз. Сибгат Хәким, әйе, шулар арасында шулай ук иң зурысы, талантлысы һәм ул үзе артыннан Чыннан да, якты шигъри учак калдырды. Күренекле шагыйрь, публицист, җәмәгать эшлеклесе Сибгат Хәкимнең иҗат юлын, әлбәттә, иң беренче чиратта, киләчәген укытучы профессиясенә, әдәбият, сәнгать юлына багышлаган кешеләр белән өйрәнү бик урынлыдыр. Бүгенге көндә бик шушындый татар поэзиясенең, 80 нче еллар татар шигъриятенең бер классик йолдызының берсе булган Сибгат ага Хәкимнең иҗатына багышланган юбилей кичәсе, әлбәттә, студентлар тарафыннан үткәрелгән кичәләребезнең тагын берсе. Һәм ул беренче чиратта киләчәктә укытучы булырга хыялланган, үзенең тормышын менә шушы әдәбиятны өйрәнү белән бәйләп алып барырга хыялланган студентлар өчен, яшьләр өчен кирәкле. Сибгат Хәким халык иҗаты, халык җырлары һәм Тукай поэзиясе традицияләре җирлегендә яза башлаган шагыйрьләрнең берсе. Аның беренче шигырьләре утызынчы еллар башында Совет әдәбияты журналы һәм Кызыл яшьләр газетасы битләрендә дөнья күрә һәм бөтен гомерен шушы юлдан тайпылмыйча иҗат итүгә багышлый. Фәннур Хәсәнов, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Программабызны Китап ачтым сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Ләлә Зәйнуллинага бирәм. Исәнмесез! Вакыт дигәнең өзлексез ага да ага. Вакыт агышының мәңгелек асылы, туу, яшәү, үлем. Һәр кеше үзе бер дөнья. Гомер буе халкыбызның теленә, мәгърифәтенә хезмәт итүчеләрнең пандемия афәтле бакыйлыкка күчүе зур югалту. Казан федераль университетының филология факультеты деканы кафедрасы мөдире, милли әдәбиятләр белгече Җәмил Сафиуллин истәлегенә багышланган китап дөнья күрде. Китапны аның шәкертләре төзегән. Эмиль Галимович Сафиуллин беренче буларак бездә Казан университетында эшләгәндә ул чагыштырма методны тәкъдим итте. Китапка Җәмил Сафиуллинның төрле елларда язылган фәнни хезмәтләре кергән, галим турында хатирәләр урын алган. Әлеге басмада ул вакытта проректор булган Миркасыйм Госманов заманында татар журналистикасын җитәкләгән Флорид Әгъзәмов, Татфак җитәкчесе Тәлгать Галиуллинның университетта милли җанлы иҗтимагый эшләре хакында искә алына. Алар менә дүрт декан шул тикле акыл иясе. Һәм менә зур теге университетның зур советларында мин анда шактый член булып утырдым. Шушы вакытларда алар күп әйберне хәл итә. Әмма хәл иткеч сүзне Җәмил Галимович әйтә. Җәмил Сафиуллин татар шагыйрьләре әсәрләрен рус һәм Европа шагыйрьләре иҗаты белән чагыштырып, аларның милли үзенчәлекләрен күрсәткән галим. Зур акыл иясе булуына карамастан, ул бик тыйнак, үзеннән соң калын китаплар калдырмаган. Тукай яшәгән еллардан ераклашкан саен, аның иҗаты тирәнрәк ачыла бара. Габдулла Тукай тормышы һәм иҗаты өч томлык басма нәшер ителү шуның матур мисалы. Бөек шагыйребез турындагы мирасны барлаганда, яңадан-яңа мәгълүматларга тап булабыз. Әлеге хезмәт 2017 елда Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында Тукайны өйрәнү фәнни юнәлешендә башкарылган күләмле проект кысаларында тормышка ашырыла. Безгә бик мөһим иде Тукайны менә нәкъ татар дәрьясында, татар мөхитендә күрсәтү. Без бу проектны милләтләр эше буенча федераль агентлык үткәргән Ключевое слово конкурсына да тәкъдим иткән идек. Һәм Аллага шөкер, менә күптән түгел генә бу проект анда беренче урын Иң яхшы фәнни проект номинациясендә лауреат булды. Яңа басмада китерелгән материаллар архив чыганакларына, хатлар, истәлекләргә нигезләнә. Тукайның тормыш һәм иҗат юлын шул чор милли мәдәнияте белән бергә күзалларга мөмкинлек бирә. Татарстан Фәннәр академиясе галимәсе Дания Заһидуллина Тукай мирасының гуманитар фәннәрдән аерылгысыз булуын искәртте. Аның әсәрләренә чын мәгънәсендә филологик анализ да ясап, татар һәм рус телләрендә шундый китап нәшер итү турында хыялланганнардыр. Һәм менә безнең гуманитар фәнебездә егерме беренче гасырда шундый китапны нәшер итү мөмкин булды. Проект Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев фатихасы белән 1000 данә нәшер ителде. Өч томлык басма мәктәпләргә, уку йортларына, китапханәләргә таратыла. Татар китабын заман шартларына яраклаштырып, укучыга җиткерү өчен нинди генә ысуллар уйлап табылмый. Алар арасында укучыга кесә китабын тәкъдим итү проекты да бар. Татмедиа бинасында ачылган әдәби кафеда ел буе бер-бер артлы кесә китаплары тәкъдим ителде. Аеруча Казан утлары журналы авторлары белән даими таныштырып бардык. Чираттагысы Сәхнә журналы тәкъдим иткән Хур кызлары романы. Менә мин язучы өчен дөньяда иң мөһим, иң көчле матурлык, иң зур матурлык ул татар кызы дигән матурлык. Ләкин бу гына түгел, татар кызы дигән горурлык та бар. Моңа аның сафлыгы да керә, аның башка әхлакый яклары да керә. Алайса хәзер татар кызларының никахка кадәр сафлыгы көнүзәк түгел. Это не модно дип урысча җибәрәләр, әйме? Ауропадан шундый бер хлам, чир ургылып керде, әйме? Ничек инде ул әхлаксызлык, бу бит әхлаксызлыкка кагыла турыдан-туры. Әйме? Роман менә шулар хакында. Китапның тышыннан ук аның каршылыклы атамага ия булуы сизелә. Хур кызлары романы киң җәмәгатьчелектә дөнья масштабындагы проблемаларны күтәрә. Темасы җайсыз булса да, чынбарлык. Чирен яшергән үлгән дип өйрәтә халкыбыз мәкале. Күренекле мәгърифәтче Каюм Насыйри унтугызынчы гасырда 25 ел дәвамында календарь дип аталган басма төзеп чыгарган. Һәр ел саен дөнья күргән әлеге өстәл календары сүзгә сусаган, китапны хөрмәт иткән халкыбыз өчен кирәкле мәгълүмат чыганагы булган. Совет чорында календарь чыгару дәвам иткән. Кечкенә энциклопедиягә тиң басма 2005 нче елдан тукталып торган. Быел Татарстан китап нәшрияты бу эшне яңадан башлап җибәрде. Хәтерләсәгез, үз вакытында әле совет чорлары дип әйтик, бу численник яисә числолог дип тә әйтүчеләр булды бу календарьны. Ул безнең һәрбер авыл йортларыбызда, һәрбер йортыбызда кадакта эленеп сакланган календарь инде. Шуңа күрә безнең бу продукциябез дә халыкка хуш килер дип өметләнеп торабыз. Иң яхшы бүләк ул китап. Туганнарыгыз, дусларыгыз быел китапсыз һәм бүләксез калмасын. Яңа ел һәммәбезнең өенә муллык, бәрәкәт алып килсен дип, бу елга саубуллашам. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы йомгаклары нинди? Төрле милләтләрне берләштерүдә ел буена дәвам иткән чараларның әһәмияте нәрсәдә? Берничә минуттан әлеге сорауларга Актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы, республика парламентының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе урынбасары Таһир Һадиев җавап бирә. Ә хәзергә кыска вакытлы тәнәфес, бездән аерылмагыз. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. 2021 елда ТССРның халык артисты, РСФСРның атказанган артисты Идеал Ишбүләковның тууына 95 ел тулды. Ул Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театрының әйдәп баручы солисты иде. Артист Идеал Ишбүләковның биографиясе үткән буын башкаручыларына хас. Эшче гаиләсендә туган. Анда халык музыкасы, классик, джаз музыкасы даими яңгырый. Бала чакта әти-әниләре белән үзешчән түгәрәкләрдә катнаша. Армиядә хезмәт иткән елларда округның чик буе гаскәрләренең җыр һәм бию ансамблендә хор артисты була. Шунда ук һөнәри белем ала. 1953 нче елда хыялы тормышка аша, ул Казан консерваториясенең вокаль факультетына укырга керә. Яшь җырчының көчле, аһәңле тавышы тыңлаучыларны җәлеп итә. Зачетларның берсендә консерватория ректоры Нәҗип Җиһанов аны тыңлагач, үзенең әле язылып бетмәгән Җәлил операсында төп рольне башкарырга тәкъдим итә. Партияне башкару өстендә эш башлана. Муса Җәлил роле җырчы репертуарында иң әһәмиятлеләрдән була. Җырчы бигрәк тә эчке низаг һәм катлаулы психологиягә нигезләнгән Хозе, Җәлил, Радамес, Герман, Каварадосси кебек рольләрне уңышлы башкара. Үзенең төп эшеннән тыш, җырчы республиканың музыкаль-иҗтимагый тормышында да актив катнаша. Ул еш кына ил буйлап театр белән гастрольләргә йөри. Аның репертуарына опералардан романслар һәм ариялар гына түгел, татар композиторлары Салих Сайдашев, Александр Ключерев, Заһид Хәбибуллин әсәрләре, шулай ук татар халык җырлары да керә. Шундый күптөрле репертуар белән ул илнең күп шәһәрләрендә, шулай ук Әзербайҗан, Казахстан һәм Урта Азиядә була. 1973 нче елдан алып, гомеренең соңгы көннәренә кадәр Идеал Ишбүләков Казан консерваториясендә укыта. Анда күп кенә танылган татар җырчылары укыган. Алар арасында Мирсәет Сөнгатуллин, Айдар Фәйзрахманов, Асаф Вәлиев та бар. Һөнәри башкару традицияләре аның укучыларында дәвам итә. Алия Галиуллина, Кадрия Мирсияпова, Татарстан яңалыклары. Казандагы һәр театр диярлек Яңа елга балалар өчен яңа спектакль әзерли. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры быел нәниләргә Малай, бүре һәм Шомбай музыкаль премьерасын тәкъдим итте. Яңа ел тылсымнарын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан да күреп кайтты. Яңа ел алдыннан тылсымга балалар гына түгел, өлкәннәр дә ышана башлый. Бигрәк тә Камал театры артистлары кебек үз эшенең узманнары алынса. Татар композиторлары музыкасына нигезләнгән Малай, бүре һәм Шомбай әкияте дә күңелләргә тылсым булып иреште. Ә! Исемә төште! Балалар! Сәлам, балалар! Сәлам, сәлам! Кайсы мәктәп-гимназиядә укыганнардыр, Шомбае да, Албастысы да, Диюе дә, барысы да татарча шәп белә. Монысы да әкияти тылсым галәмәте күрәсең. Хәер, әкият тә гыйбрәт. Балалар явызлыкны яхшылык белән генә җиңеп буласына, кырын эш 40 елдан соң да фаш ителәсенә төшенә. Өстәвенә тамашада классик музыка да, бүгенге чор җырлары да, дөньякүләм танылган музыкаль әсәрләр дә яңгырый, аларны театр оркестры башкара. Оркестр уйнау үзе могҗиза, ди Динә Закирова. Оркестр өчен әлеге проект зур тәҗрибә һәм җаваплылык. Оркестр сәхнәдә һәм инде спектакльнең тулысынча спектакль катнашучылары без. Шундый спектакльләр сәхнәгә чыксын иде. Театр оркестры сәхнәдә ул могҗиза, ул горурлык. Без әлеге оркестрда уйнау белән чыннан да чын күңелдән горурланабыз. Халык әкиятләренә нигезләнеп сәхнәләштерелгән музыкаль спектакльдә күбесенчә Камал театрының яшь артистлары уйный. Иң әсәрнең төп мәгънәсе, Яңа елны алып кайту. Әсәр буенча Кыш бабайны Дию пәрие урлаган һәм шул Кыш бабайны кире Дию пәридән коткарырга кирәк. Балалар бары тыңлап торасың сәхнә артыннан, балалар көлеп утыралар, елмаеп утыралар, безнең интермедияларга кушылалар. Безнең, мәсәлән, мин табышмак әйтәм, алар табышмакка җавап кайтаралар. Балаларга бик ошый дип беләм. Җәһәт кенә сорауларга, табышмакларга җавап бирүләреннән әлеге спектакльнең балаларга ошаганы күренеп тора. Билетларның санаулы гына калуы да музыкаль әкиятнең нәни тамашачылар күңеленә хуш килүен дәлилли. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Яңа 2022 нче елның тарих битләренә ниләр язылыр? Әлегә билгесез, әмма юмор остасы, язучы, композитор Алмаз Хәмзин барысы да әйбәт була дип фаразлый. Барыбер, барыбер татар үзенең илен төзиячәк киләчәктә. Әле киләсе елга әле ни, киләсе елга әле булмас ул, әйе бит. Ләкин без алга чыгачак барыбер. Чөнки безнең иң зур үҗәтлегебез бар, әйеме? Үзебезнең тапкырлыгыбыз бар безнең. Татарның акылы бар аның, әйе бит. Татар ул талантлы ул, әйе бит. Татарның җыры бар аның, әйеме. Татарның әдәбияты бар аның. Кол Галиләребез бар безнең, әйеме. Кол Шәрифләребез бар безнең. Нинди генә без шәхесләребез белән горурланырга өйрәник, ныгытып өйрәник без аларны, гел алга чыгарыйк. Хәзерге көндәге шәхесләребезгә тиңләшеп яшәргә язсын безнең киләсе елларда. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы йомгаклары нинди? Төрле милләтләрне берләштерүдә ел буена дәвам иткән чараларның әһәмияте нәрсәдә? 2021 нче ел республика парламенты өчен нинди төп вакыйгалар белән истә калды? Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфиры Дәүләт Советы эшчәнлегендәге шушы һәм башка актуаль мәсьәләләргә багышланды. Студия кунагы, республика парламентының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе урынбасары Таһир Һадиев әйләнә-тирә мохитне саклау, азык-төлекнең сыйфатын яхшырту буенча контроль органнары эшчәнлеге турында тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Халык ышанычлысына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Таһир Галимҗанович, хәерле иртә! Хәерле иртә. Ашамлыкларның сыйфатын контрольдә тотуда парламентарийлар Россельхознадзор оешмасы белән нинди эшчәнлек алып бара? Татарстан Республикасы үзебезне генә тәэмин итмибез, чит өлкәләргә дә, һәм әйтергә кирәк, чит илләргә дә күп төрле продукцияләр чыгарып сатабыз. Менә шушы бу продукцияләрне сатканда, әлбәттә, аның сыйфаты әйтелгән менә шушы стандартларга тәңгәл булырга тиеш. Әйләнә-тирә мохитне саклау, мөмкин кадәр химик препаратларны аз кулланып, сыйфатлы азык-төлек җитештерү мөмкинлекләрен нәрсәләрдә күрәсез? Татарстан Республикасы Дәүләт Советында, безнең экология комитетында бу мәсьәләләр һәрвакытта да көн үзәгендә. Без аларны кабул иткән очракта да, үзгәрешләр керткән очракта да, безнең төп максатыбыз табигатькә һәм кешегә зыян килми торган алымнарны куллану. Яз айларында без инде менә органик продукция җитештерү канунын кабул иттек. Аның нигезендә хәзер республикабызда эшләп киттеләр хуҗалыкларда. Алла бирсә, берничә ел эчендә безнең инде кибетләргә кергән чиракта үзебездә җитештергән органик стандартларга аларга ул тәңгәл шуның менә таләпләренә тәңгәл килә торган продукцияләр күп булыр, ризыклар күп булыр дигән ышаныч бар. Бу өлкәдә бүгенге көнне авыл хуҗалыгы министрлыгы тотрыклы эшләр эш алып барыла, укыталар кешеләрне. Фән һәм технологияләр елы узып бара. Депутат буларак бу юнәлештә башкарылган эшләрне ничек бәяләр идегез? Көчле берне йыгырдай, белемле менне йыгырдай. Шуның өчен республикабызда күп кенә уку йортлары бар. Фәнни тикшеренү менә кадәр шушындый оешмалары бар. Безнең бу мәсьәлә әлбәттә бик мөһим һәм Дәүләт Советында без моңа үзебезнең менә Татарстан Республикасының Дәүләт Советында зур игътибар бирәбез. Күптән түгел генә мин менә үзебезнең галимнәребез белән очраштым. Татнисыха дип әйтәбез инде. Алар күп кенә сортлар чыгаралар. Һәм шул ук вакытны магнит резонанс менә томографиясендә кулланып сортларны тизрәк кырларга чыгарга кирәк. Аларны менә хәзер аннан соң телибезме юкмы, табигать үзгәрде. Җәйге айлары эссе була, яңгырлар аз була. Ә шул ук чиракта бит барыбер малны ашатырга кирәк, игенне үстерергә кирәк. Менә шушы шартларга яраклы була торган сортларны үстерү мәсьәләсе дә алар барсы да күз алдында. Таһир Галимҗанович, киләсе ел Татарстанда цифрлаштыру елы дип игълан ителде. Перспективаны ничек бәялисез? Бу очракта бары тик кешеләр өчен, бигрәк тә безнең менә эшмәкәрләр өчен ул уңайлыклар тудыра торган, менә шушындый мөмкинлекләр тудыралар. Без заманның таләпләре бар. Бу дөньяда бер Татарстан гына аерым яши алмый. Россия Федерациясе субъектлары белән берлектә дә һәм әйтергә кирәк, дөнья киңлегендә дә бүгенге көндә киң таралган шушы менә сез әйтеп киткән цифрлаштыру. Бары шушыларны дөрес итеп кулланган чиракта гына без үзебезнең мөмкинлекләребезне арттыра алабыз. Эколидер конкурсы даими уздырыла. Аның табигатьне саклауга йогынтысы нинди? Анда инде шушы экология мәсьәләләренә игътибар биргән, анда зур хезмәт куйган җитәкчеләр белән, зур оешма җитәкчеләре белән мәктәп, бала аннан соң инде балалар бакчасында укучыларга хәтле бүгенге көнне менә шушындый тәрбияви эш алып барыла. Әлбәттә, безгә әле бу өлкәдә зур эшләрне башкарырга кирәк һәм инде тагын да без бөтенебез бергә эшләгән чиракта гына табигать анага булыша алабыз. Чөнки бу безнең җиребез. Әгәр дә безнең инде уңдырышлы туфракларыбыз китә икән, ул бүтән кайтмаячак. Әгәр дә урманнар менә элегрәк күбрәк булган, менә соңгы елларда урманны үстерүгә дә игътибар бирелә башлады. Һәм әйтергә кирәк, Идел елгасын чистарту да бүгенге көнне ул бик зур менә үзенә мөһим мәсьәләләрнең берсе булып тора. Яңа елда нәрсәләргә өмет итәсез? Күңел тынычлыгы булсын. Аннан соң шөкер итәргә дә өйрәнергә кирәк. Урамнарыбыз тулы машина, капка төбенә сыймыйлар, ишек алдына сыймыйлар. Төзелә торган йортларыбыз бар. Күп кенә хәзер менә уку йортлары төзелде. Фәнни гамәли менә төрле эшләр башкарылалар. Шул туган Татарстаныбызда матур итеп, бөтенебез бердәм булып, матур итеп яңа елларны каршы алыйк. Елларыбыз матур килсен, яңгырлар вакытында яусын, икмәкләребез булсын. Икмәк булган чиракта җыр да була, аннан соң табыннарыбызда ризык та була. Шуның өчен балаларыбыз безнең ышанычны акласыннар һәм һәрберебезгә дә безгә ышанган кешеләрнең без ышанычын аклыйк. Һәм без ышанган кешеләр, алар безнең ышанычны аклаган чиракта дөньялар имин, мөбарәк һәм түгәрәк була. Ә безгә инде Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутатлары буларак халыкка, аларның мәнфәгатенә туры килә торган кануннарны кабул итеп, аннан соң инде теге яки бу менә чишелмәгән мәсьәләләрне кабул иткән законнар аша мөмкинлекләр тудырып, үсеш мөмкинлеге тудыру өчен кулдан килгән барысын да эшләргә Алла бирсә. Таһир Галимҗанович, эчтәлекле әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Татарстан Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе урынбасары Таһир Һадиев белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.